Күзләребездән чыккан сәламнәребез дә хөрмәтле пәйгамбәребезгә булсын. Мөхтәрәм авылдаш шәһәрдәшләребез, Аллаһның рәхмәте белән оешкан шушы бәйрәмнәребез мөбарәк булсын. Инде һәр барчаларыбызга Аллаһ Субхана ва Тәгалә саулык, сәламәтлек, сихәтлек булсын. Гүзәл мөбарәк йөзләрне һәр елны исән-сау, сәламәт булган халәттә күрергә насыйп кылсын. Йорт-җирләребез тынычлыкта вә бәрәкәттә булып, инде ил-көннәребезгә тынычлык, иминлектә булып, бер-беребезгә карата хөрмәттә вә изгелектә булып яшәргә насыйп әйләсен. Инде шәһәребез тагы да матуррак төзекләнсен. Менә Инвер Әнвәрович бик матур әйтте, күп йортлы йортлар, йортлы җирләрдә без шәһәрне төзәтәбез дип. Башларга кирәк бәләкәйдән бер катлы йортлардан, шушы Азнакайның Иске Азнакай төбәгеннән һәм инде һичшиксез монда безнең кан, беренче каннар тамган урыннар, безнең монда бәләкәй чакта үскән урыннар. Шуңа күрә дә инде бу урыннар инде үрнәк урыннар булырга тиеш. Без инде менә шуның өчен дә җитәкчелекне үзем дә шулай чакырам. Инде әлхәмдүлилләһ, алар һәрвакыт ярдәм итәләр, сораган ниләрне, эшләребезне үтә.